قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم. Хөрмәтле мөселманнар, әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә баракатуху. Ислам кешеләрнең әхлагын яхшы якка үзгәртергә тиеш. Кайчак яшь егетләр һәм кызлар безнең дингә килеп тә ата-аналарына карата тупас кылына башлыйлар. Алар гаиләләрен ташлаган, туганнарын оныткан очраклар да бар. Һичшиксез, Ислам мондый тәртипне гаепли. Синең ата-анаң мәҗүси яки башка дин вәкиле булса да, бу сиңа алар белән тупас кылынарга, аларны кимсетергә, мыскылларга хокук бирми. Син аларга игелекле гамәлдә булырга тиеш. Туганнарга карата яхшы мөнәсәбәт озын гомерле булуның, тормышта уңышларга ирешүнең, мул тормышның сәбәбе булып тора. Аллаһның илчесе салләллаһу алейһи вә сәлләм әйткән, Мән әхәббә әй юбсата ләһу фи ризкыһи вә юнсә ләһу фи әсәрихи фәльясил рахимәһу. Ризыгы киң, гомере озын булуны теләгән кеше туганлык җепләрен ныгытсын. Белгәнебезчә, ата-анага хөрмәт булмаган һәм һәрдаим ызгышлар булып торган гаиләләрдә үз-үзенә кул салу, Эчкечелек, наркомания проценты бик зур. Туганнарына карата игелек кылудан тыш, кешенең гомере озынлыгына һәм тормыштагы уңышларына башка факторлар да йогынты ясый. Аллаһның тәкъдире, үзебезнең тырышлык һәм белемгә омтылыш. Шулай ук дин кардәшләрем туганлык җепләрен ныгытып, без хуш исле җәннәткә якынлашабыз. Һәр игелекле гамәлләребезгә Раббыбыз тарафыннан ике дөньяда да сәвап булыр. Мәрхәмәтле Аллаһ Тәгаләдән иң зур рәхмәт, мәңгелек җәннәт. Мухаммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләм мәңгелек йортка иң кыска юлны күрсәтеп калдырган. Я әйюһән насу әфшүс сәлама ва ат'имут таама ва силул архама ва саллу бил-ләйли ван-насу ниямун тәдхулул җәннәтә бисәлам. И кешеләр, бер-берегезне тынычлык теләп сәламләгез, мескеннәрне ашатыгыз, туганлык җепләрен саклагыз, төнлә, кешеләр йоклаганда намазлар кылыгыз һәм сез җәннәткә авырлыклар күрмичә керерсез. Туганнар белән элемтәләрне саклап, без Аллаһы Тәгалә белән элемтә саклыйбыз. Бер хәдистә әйтелгән, Ар-рахиму муаллакатун бил-арши, тәкулу мән васалани васалахуллаһу, вә мән катаани катаахуллаһ. Туганлык мөнәсәбәте Аллаһының гаршенә бәйле. Ул, туганлык, әйтә, Кем дә кем миңа тоташса, Аллаһы да аңа тоташыр. Кем миннән өзелсә, Аллаһы да аннан өзелер. Кешеләр еш кына сәламәтлекләре начар булуга, эш юклыкка һәм тормыш итәргә кыен булуга зарланалар. Кем гаепле соң боларга? Алардан туганнарына карата мөнәсәбәтләре турында сорый башласаң, Гаҗәеп җаваплар ишетәсең. Вакыт юк, аралашмыйм, шалтыратышмыйм, күптән күрешмәдек. Туганнарыгызга карата мөнәсәбәтегезне үзгәртегез. Һәм Аллаһы Тәгалә нәрсә сорасагыз, шуны иншаАллаһ бирер. Ата-аналарыбыздан, туганнарыбыздан йөз чөереп, без үзебезне каргышка һәм һәлакәткә дучар итәбез. Раббыбыз һәм Аның илчесе салләллаһу алейһи вә сәлләм өммәтне туганлык җепләрен өзүдән кисәткәннәр. Бер аятьтә әйтелә, Фәһәл асәйтум ин тәвәлләйтум ән туфсиду фил ард вә тукаттиу әрхамәкум улаикәлләзинә лә'анәһумуллаһу фәасаммәһум вә ә'мә әбсарәһум әфәлә йәтәдәббәрүнәл Куръәнә әм галә кулубин әкъфалүһә. Исламны ташлап, кяферлеккә кире кайтсагыз һәм сезгә хакимият бирелсә, җир йөзендә бозыклык чыгарып, кардәшлек җепләрен өзеп ташламассызмы? Менә шундыйларга Аллаһ ләгънәт орды, аларны саңгыраулатты, күңел күзләрен сукырайтты. Алар Коръәнне аңламыйлармы? Әллә аларның күңеленә йозак салынганмы? Монда картлык көннәрендә картлар йортларына эләккән әби-бабайларны да искә алмыйча булмый. Аларның күпчелегенең балалары бар. Нишләп соң әле алар туган йортларында түгел? Халиф, Әбү Бәкер, Аллаһ разый булсын аның белән. Аллаһының илчесенең салләллаһу алейһи вә сәлләмнең алдагы сүзләрен тапшырган. Мә мин зәмбин әҗдәру әй юәҗҗиләллаһу тәгалә лисахибихи әл-укубәтә фид-дунья мәә мә йәддәхиру ләһу фил-ахирәти мислүл-бәгъи вә катыйгатир-рахими. Аллаһы Тәгаләнең бу дөньяда бик тиз ирешә торган җәзалары белән беррәттән, Аның ахирәттә әзерләгән җәзалары арасында иң зурысы, туганнары белән арасы бозык булган һәм залим кешенең җәзасы. Аятьләрдән һәм хәдисләрдән аңлашылганча, кеше якыннарына һәм туганнарына тиешлесен биреп барганда гына җәмгыять тә тынычлыкта яшәр. Заманча җәмгыятьнең ксенофобия, җинаятьчелек, милләтчелек кебек бәлаләре өлешчә гаиләдәге проблемалар һәм матбугат чараларының негатив йогынтысы белән дә бәйле. Безнең үсеп килүче буын дөрес рухи-әхлакый тәрбиягә мохтаҗ. Кечкенә чактан ук без балаларыбызда ата-аналарга һәм өлкәннәргә карата хөрмәт тәрбияләргә, туганлык җепләрен саклауның мөһимлеге турында искәртеп торырга тиешбез. И Раббым! Туры юлыңнан алып бар һәм нык иман бир безгә. Әссәләмү галәйкүм вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ.